Кайнар сәлам сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Алмага чәчәк атам айның 15-ләрендә дип җырлап җибәрәсе иде дә бит. Тик урамда күптән инде сары яфраклы алтын көз. Бу төрле төсләргә бай булган әлеге искиткеч ел фасылын ихластан яраткан кеше мин Илмир Ямалов һәм лаеклы хит тапшыруа. Җырсыз адәм баласын канатсыз кош белән тиңләргә була. Нәк моңлы ки кешене сөендерә, уйландыра, хәсрәтне тарата. Бүген сентябрь айы хит парадының катнашучылары белән җырларның темалары һәм аларның эчтәлеге турында сөйләшербез. Һәр артистның үз төгәл фикере. Һәм алар сезнең игътибарга лаек дуслар. Җырчы, алып баручы, стилист, шигырьләр язучы һәм композитор Наил Әсхәмов артист тамашачының мәхәббәтен бары тик үзенең күңеле аша үткәргән темалы җырлар белән яулый ала дигән фикер белән уртаклаша. Әйе, иң мөһиме артист һәм тамашачы арасында ачык мөнәсәбәт булырга тиеш. Ямлы төркеме кызлары төрле темага багышланган җыр, музыка яратучы катнашучыларыбыз. Альбина, Вероника һәм Алина дөрес эшлиләр. Эстрадада артисты үзенең шәхесен бары тик төрле жанрлы һәм бер-берсенә охшамаган юнәлешендә иҗат ителгән җырлар тыңлап үстерә ала. Ямлы төркеме концертлары һәм клиплары моңа дәлил. Бишек жарасыман Ağlamam utanlar atkanıdan
Уймай, тәуге нурлар күлгә сибелә. Талпынырдан ишек, күзем яшел ишек. Тагын сине дә, син дә тибрәлә. Талпынырдан ишек, күзем яшел ишек. Тагын сине дә, син дә тибрәлә. Тугайларың гизеп, суларыңда йөзеп. Сине дә генә яшисең. Сине дә генә яшисең. Сине дә генә яшисең. Чуаш һәм татар тамашачысына автор башкаручы Фәридә Файзуллина үзенең моңлы тавышы белән таныш. Төрле милләт тамашачы арасында аерма юк. Алар бөтенесе дә дуслык, татулык һәм мәхәббәткә багышланган җырларны яратып тыңлыйлар, ди Фәридә ханым. Алай булгач, аның башкаруында Шишмәләрдәй назлы җырларың дип исемләнгән видеоязманы карап китмичә булмас. Сарқыла жанарыңнан, әллә шелтер шишмә суаннан. Жырларыңда тояма жылыңнан, үзгәләнә җаным маңыңнан. Сөйгән ярым моңлы сандугашым, тынган йөрәгемне уятма. Моңлы җырлар җырлап бәгыремне, үзәгемне зинһар юлатма. Сөйгән ярым моңлы сандугашым, тынган йөрәгемне уятма. Моңлы җырлар җырлап бәгыремне, үзәгемне зинһар юлатма. Тыңлап кына килгән мәхәббәтем, бәхет кышын көткән сөйгән яр. Соңардың дип сагышлана җанам, ярсу йөрәк зинһар тынычлан. Сөйгән ярым моңлы сандугашым, тынган йөрәгемне уятма. Моңлы җырлар җырлап бәгыремне, үзәгемне зинһар юлатма. Җырлап бирдең гомер күзләремә, язлар бирдең сулган күңелемә. Җырларыңда тояма җылыңнан, үзгәләнә җаным маңыңнан. Сөйгән ярым моңлы сандугашым, тынган йөрәгемне уятма. Моңлы җырлар җырлап бәгыремне, үзәгемне зинһар юлатма. Сөйгән ярым моңлы сандугашым, тынган
Ихластан сәламлим сезне. Лайыклы хит тапшыруын караучы тамашачыларыбыз, укытучы. Әлеге 7 хәрефтән торган сүздә никадәр зур һәм тирән мәгънә салынган. Данлыклы укытучы исеменә бары тик ихтирам. Шулай ук бетмәс, төкәнмәс мәхәббәт хисенә ия булган кеше генә лайыклы була ала. Бу хөрмәткә татар эстрадыбызның артистлары Мәйдан каналы белән берлектә музыкаль тәнәфес дип исемләнгән зур бәйрәм концерты оештыра. Әйтергә кирәк, беренче тапкыр әлеге чара төгәл 1 ел элек уздырылган иде. Кичә дәвамында укытучыларга багышланган моңлы һәм сыйфатлы җырлар яңгырады. Мәркәзебез Казаннан гына түгел, ә республикабызның төрле районнарыннан да тамашачылар булды. Шуңа күрә зал шыгрым тулы, хәтта алма төшергә урында юк иде. Әлеге кичә бер кешене дә битараф калдырмады. Һәр кайсыбызның күзендә яшь иде. Концерт күңелләрне дулкынландырды, ди үзебезнең иҗат хезмәттәшебез. Ә бу елны концертта шулай ук укытучыларга багышланган матур җырлар яңгырар. Алай гына да түгел, артистларыбыз көн-төн әлеге чарага әзерләнә. Хәтта премьералар да көтеләчәк. Җылы котлау сүзләре, гүзәл сәхнә бизәлеше, матур җырлар. Булар барысы да сезнең өчен, моң яратучы кадерле тамашачыларыбыз. Һәр кайсыгызны музыкаль тәнәфес дип исемләнгән зур концертта көтеп калабыз, дуслар. Укытучы көнен бергә бәйрәм итик. Мин, Миләүшә Фатхетдинова, лайыклы хитның киләсе чаралышына кадәр саубулашам. Бердәм һәм бергә булык, дуслар. Без һәрвакыт татар эстрадасы мәхәббәт һәм туган як турында гына җырлый дибез. Халык мондыйдан туйган дигән сүзләр дә йөри. Без моның белән һич шиксез килешә алмыйбыз, ди эстрадабызның матур дуэты Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Әйе, иштәлеге мәгънәле, гүзәл яңгырашлы көе булган җырлар беркемне дә битараф калдыра алмый. Без сезнең белән килешәбез. Йөрәгемдә сөекле газиз ярым. Таңнар белән йөрәгемә син бит килеп керәсең. Сөю тулы җаннарымны күкләргә очырасың. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Матур гөлләр эзләдем, таба алмадым. Матур гөлдән сөйкемлерәк гүзәл син газиз ярым. Назга тулган синең күңел йөзләреңдә якты нур. Күз карашың камаштыра, ышкын шашып тора ул. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Синең күңелнең хисләре таңнардан көчте микән? Бар булымның тылсым кеше җаныңа тулган икән. Сөю хисе шишмә кебек ургылып тулып торсын. Күңелдәге күбәләкләр талпынып очып торсын. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Йөрәгемнең түрләрендә
Популяр җырчы Илмира Нәгыймова бүгенге татар эстрадасында тормышыбыз турында позитив җырлар җитеп бетми дигән фикере белән уртаклашты. Илмира, бәлки нәкъ менә синең әлеге фикереңнән соң артистларыбыз бу мәсьәләгә ныграк игътибар итер. Ансын инде вакыт күрсәтер. Юл буенда сары роза кызганмыйча тапталган кемнең икән шул кадәрле мәхәббәте тапланган сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелен ташлар булгач нигә сөю башланган сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелен ташлар булгач нигә сөю башланган сары роза горур чәчкә кемнең назлы бүләге әйтелмичә калган сүземе әллә соңгы теләге сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелен ташлар булгач нигә сөю башланган сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелен ташлар булгач нигә сөю башланган Юл буена ташлаганнар затлы чәчәк розаны сөюләрне шул чәчәктәй сез ташларга ризамы сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелен ташлар булгач нигә сөю башланган сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелен ташлар булгач нигә сөю башланган сөйгелен ташлар булгач нигә сөю башланган Әминә Әхмәтҗанованың репертуары балачакка һәм газиз туган якка багышланган җырлар белән бай. Элекке һәм ретро җырлар да шактый күп ди. Халыкара, Россия, республика күләмендәге конкурслар лауреаты исеменә лаек булган яшь йолдызыбыз. Иҗатын көннән-көн үссен һәм яңа үрләр яуласын Әминә. Күзләреңә ямсан бер мизгелгә була кайтып балачакка анда канатлы хыялларың шаян җиледәй каршы ала һәр чакның соң чакларымда кабат кайтам хыялларга аллы гелектан ташылар бар сагышларны юа
Төсне анчыкларга бизәк, күз яшьләрең еламаюга. Барлык тылсым бар да ерак түгел, барлык тылсым бар безнең кулыда. Син дә моңсу чакларымда, кайт кунакка балачага. Аллы гөле там тамшылар, бар сагышларны юа. Нинди җылыга җәеп, балачак дөньясында. Аллы гөле там тамшылар, бар сагышларны юа. Нинди җылыга җәеп, балачак дөньясында. Алып келет тамшылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп, балачак дөньясында. Алып келет тамшылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп, балачак дөньясында. Алып келет тамшылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп, балачак дөньясында. Әмінә җырчы Лилия Гыймәтдинова ап-ак кышка һәм сабан туйга багышланган җырлары белән тамашачысын куандырырга тели. Әлеге сорау өстендә бергә иҗат итүче авторларым белән эшлибез ди тумышы белән Яр-Чаллы шәһәреннән булган талантлы катнашчыбыз. Әйе, мондый җырлар һәрвакыт актуаль. Лилия, премьераларыңны түземсезлек белән көтеп калабыз. Күңелдәге шатлыкларына бүлешер кеше кирәк. Барыннан да качып кына күрешер кеше кирәк. Сөенергә, көенергә, иркәләргә, кошарга, җитәкләп җирдә йөрергә, бергә күктә очарга. Иртән торсам, кич ятсам да, уйнасам да, алсам да, барысына, барысына миңа бары син кирәк. Күңелдәге болытларына таратыр кеше кирәк. Кайгыда да, шатлыкта да яратыр кеше кирәк. Сөенергә, көенергә, иркәләргә, кошарга, җитәкләп җирдә йөрергә, бергә күктә очарга. Иртән торсам, кич ятсам да, уйнасам да, алсам да, барысына, барысына миңа бары син кирәк. Күңелдәге ышанычны акларлы кеше кирәк. Давылларда
икән булып, сакларлык кеше кирәк. Сөенергә, көенергә, иркәләргә, кошарга, җитәкләп җирдә йөрергә, бергә күктә очарга. Иртән торсам, кич ятсам да, уйнасам да, алсам да, барысына, барысына миңа бары син кирәк. Җитәкләп җирдә йөрергә, бергә күктә очарга. Барысына, барысына миңа бары син кирәк. Барысына, барысына миңа бары син кирәк. Сайлап алынган темага җыр тамашачыга ошар яки юкмы икәнен алдан белеп булмый талантлы җырчы Нәркис Зиннәтуллин. Мәсәлән, мин мәгънәле һәм дәртле әсәрләр иҗат итәргә тырышам. Иң мөһиме җырның шигырь юллары тамашачының исендә калсын. Бу очракта премьера хитка әверелергә мөмкин дип истәп куйды Нәркис. Өміріні ашықтырамыз буғай, атларыны қуабыз шикілі. Талларыны сындуғаш, енді бір сайрағаш, әйленіп қайтуы икілі. Қырық үшін қырық яққа башлап болмай ұзған ғөміріні. Талларыны сындуғаш, енді бір сайрағаш, әйленіп қайтуы икілі. Қырық үшін қырық яққа башлап болмай ұзған ғөміріні. Талларына сандуғаш, енді бір сайрағаш, әйленіп қайтуы икілі. Ғүміріні ашықтырамыз бұғай, кәт көптен еллары санап тұрып, яшілігіме қайдып, тағын бір яратып, әйленіп қайтқандар аттырып. Қырық үшін қырық яққа башлап болмай ұзған ғөміріні. Талларына сандуғаш, енді бір сайрағаш, әйленіп қайтуы икілі. Қырық үшін қырық яққа башлап болмай ұзған ғөміріні. Талларына сандуғаш, енді бір сайрағаш, әйленіп қайтуы икілі. Өміріні ашықтырамыз бұғай, атларыны қуабыз шикілі. Талларына сандуғаш, енді бір сайрағаш, әйленіп қайтуы икілі. Қырық үшін қырық яққа башлап болмай ұзған ғөміріні. Талларына сандуғаш, енді бір сайрағаш, әйленіп қайтуы икілі.
узган гөмреңнен тауларга сандугаш инде бер сайрагаш әйләнеп кайтуы икәле 43 жыл 40 якка башла баштан узган гөмреңнен тауларга сандугаш инде бер сайрагаш әйләнеп кайтуы икәле әйләнеп кайтуы икәле Табигатьтә матур көз. Ә бездә зарыгып көткән әңгәмә мизгеле җитте. Бездә кунакта бик нәзакәтле, шундый чибәр Зәринә Хасаншина. Сәлам, Илмир. Исәмсез, хәерле көннәр, хөрмәтле мәйдан каналын караучылар. Зәринә, рәхмәт безгә кунакка килүеңә, һәм без бүген җырлар турында сөйләшәбез. Аларның эчтәлекләре һәм менә син ничек уйлыйсың? Нинди темалар бик мәңгелек дип әйтеп була? Илмир, син үзең дә аны беләсеңдер инде, ул әлбәттә мәхәббәт, шулай бит. Мәхәббәт сөйгән ярыңа, мәхәббәт туган якка, туган җиргә, менә авыл турындамы, ул туган як турындамы, әни турындамы, әти турындамы, барыбер барысы да мәхәббәт темасына кайтып кала. Ул мәхәббәт булгач инде сагыну, ярату, ниндидер өзлегү дип әйтимез, юксыну, менә шул барысы да белмим, мәңгелек ул әлбәттә мәхәббәт темасы. Синең җырларыңа карасаң, синең күңелдә мәхәббәт бармы? Ничә булмасын, инде бар әлбәттә. Кемнекендә юк. Ташый Менә мәхәббәт. үзеңчә кайсы якка мәхәббәт тартымрак? Теге җырларга кагылышын әлбәттә. Егет белән кыз мөнәсәбәте турындамы? Әллә туган якка, менә үзеңнең кайсы якка тартымрак? Минем бөтен якка тартып тора мәхәббәтем, чөнки мәхәббәт бик зур, бик күп дигәндә, Илмир. Ничек дип әйтим? Бөтен юнәлешкә әниләргә дә Әйе. табасың син вакытны. Әлбәттә, чөнки безнең иҗат кешесенә инде ул бигрәк тә шундый хисчән, мәхәббәтле булырга кирәктәдер. Чөнки ансыз безнең ниндидер җырлар иҗат итүдә тукталып тора дип әйтимез, депрессиягә бирелә башлыйбыз. Шуңа күрә без гел мәхәббәттә яшәргә тиешбез. Төшенкелеккә бирү дигәннән үзеңнең төшенкелеккә бирелгәнең бармы? Бар, ул инде була торган хәл, ничек булмасын инде. Төшенкелеккә биреп аласың, анасын күтәрелеп тә китәсең. Теге төрле хәлләр була, күңелнең төрле чагы була. Шуңа күрә ансыз да теге төшенкелеккә дә бирелеп алырга кирәктер дип уйлыйм. Сер түгел, син һәрдаим шәхсеңне үстерәсең, һәр вакыт ниндидер эзләнүдә, бүгенге көндә Зәринә Хасаншина нәрсәләр белән мәшгуль? Ничек дип әйтим инде, күп нәрсә белән мәшгуль дип әйтимбез, соң иҗатта да берникадәр эш алып барабыз, шулай бит, ул Җырлар иҗат итү, аларны яздыру, яңа клиплар өстендә эшләү, әлбәттә бу инде концертлар турында да уйлау, ниндидер менә теге сөйләшүләр бара дип әйтимбез, соң барсы да сөйләп тә бетерәсе килми әлегә. Инде калган теге тормышның сфераларында алып барырга тырышабыз әлбәттә. Ягъни, ачып әйт әле, нәрсәләр ул булырга мөмкин? Ул шәхси тормыш мәсәлән, шулай бит. Менә монысы кызыграк. Кызыграк, әлбәттә, ансында теге бердә онытмыйча дигәндәй, ансы белән дә мәшгуль булырга тырышабыз. Гаиләдә мәхәббәт тә керә инде. Әлбәттә. Теге болай гына әйтмәдем ичен мәхәббәт темасын. Барсында да менә барыбер кайныйбыз инде һәр сферада дип әйтә алам. Менә Зәринә Хасаншина карагач, аны зур йолдыз дип беренче тасвирлыйсы килми, ә менә социаль челтәрләр белән чагыштыргач, киресенчә үзебезчә чын, гади өстәвенә авыл кызы дип әйтергә була, чөнки синең анда карап барабыз, соңгы фотоларыңда кабак белән дә бар, комбайннар белән дә төшкән фотосурәтең бар. Шуңа күрә бер сорау бирәсем килә, тотынып тор, әйбәтләп. Мәсәлән, Зәринә Хасаншинаның йөрәген бер авыл егете яулап алып, аны Казаннан алып китәргә мөмкинме? Ягъни Казаннан авылга күчәргә әзерме мәхәббәт өчен? Нишеп әзер булмаска ди, әзер. Менә андый тәкъдим ясаганнары гына юк, Илмир. Рекламада ясарга була. Рәхәтләнеп. Зәринә Хасаншина авылга барырга әзер егетләр. Сез дә югалып калмагыз. Беләсеңме, Илмир, әзер Казаннан ерак булмаган авылга кайтырга.
Монда димәк Орынбор өлкәсеннән килгән егет. Сыздың да аттың сине. Әйе. Ләкин ничек дип әйтим, мәхәббәтнең төрлесе буладыр инде ул. Теге мин хәзер алдан әйтәсем дә килми. Менә башымны югалтып кайтып китергә дә мөмкин мен. Ул да бит хатын-кыздан теге төрле нәрсә көтәргә була. Шуңа күрә бер дә кайтып китмәсин дип әйтә алмыйм. Теге яратсаң, чынлап та күп нәрсәгә әзерсеңдер дип уйлыйм. Әйткәнемчә, гади, уңган, шибәр, мөлаем җырчы кызыбыз Зарина Хасаншина кунакта һәм әйтеп үтәргә кирәк, серләрен ачтык. Үзе дә күңеле белән авылга гашыйк булган Үрмәгөл җырындагы кебек шулай гап-гади ихлас булып калырга насыйп булсын сиңа. Амин, шулай булсын, Эльмир. Инде тамашачыларга да минем җырым күңелләренә хуш килер дигән өметтә калам һәм тавыш бирергә онытмагыз. Бу урынга күчәбез. Лаеклы хитта Үрмәгөл Зарина Хасаншина. Үрмәгүлләр бөрүдә, язлар ямгә төренә. Үрмәгүлләр бөрүдә, язлар ямгә төренә. Мәхәббәтең үрмәгүлдәй йөрәгемә үрелә. Ай, йөрәгемә үрелә. Ай, йөрәгемә үрелә. Үрмәгүлләр үреләсен, шил сындыра күрмәсен. Үрмәгүлләр үреләсен, шил сындыра күрмәсен. Үрмәгүлдәй булыйк әле, күзләр генә тимәсен. Ай, күзләр генә тимәсен. Ай, күзләр генә тимәсен. Үрелеп үскәнгә бергә, үрмәгүл алмый җилгә. Үрелеп үскәнгә бергә, үрмәгүл алмый җилгә. Үрмәгүлләрдәй үрелеп яшәрбез әле бергә. Ай, яшәрбез әле бергә. Ай, яшәрбез әле бергә. Җырчылар Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах якты мәхәббәткә һәм бәхетле язмышка багышланган байтак җырлары белән мактана ала. Киләчәктә тормыш турында тирән мәгънәле һәм уйландыра торган тагын берничә җыр иҗат итәсе килә ди Гүзәл һәм Илназ. Теләк булса, җае табыла ул. Шундый темага багышланган премьераларыгызны зарыгып көтеп калабыз. Чын булса гомергә бер була, син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син
Минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаган һавадай син кирәк миңа, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел, мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр вакыт, син кирәк һәр кайда, син кирәк һәр сәгать, һәр минут. Минутлар кайчакта сәгатьтәй тоелса, шул чакта син генә юк та юк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк, син кирәк, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Сентябрь айы хит парадының катнашчылары эстрадабызның көчле һәм сыйфатлы артистларыбыз. Ошаган һәм күңелегезгә якын булган җырчыга тавыш бирү өчен 5533 кыска номерына SMS хәбәр юллый аласыз. Тулырак мәгълүмат meydan.tv сайтында да бар. Дуслар, сезгә насыйп булган шатлык, бәхет, матур көннәр мәңге үтмәсен. Мәйдан каналының иҗат төркеме һәм мин лаеклы хит тапшыруын алып баручысы Илмир Ямалов киләсе чыгарышка кадәр сау булашабыз. Киләсе атнада сентябрь айы хит парадының җиңүчесе билгеле булачак. Мәйдан каналын карап һәм матур җырлар тыңлап, татар музыкасы белән хозурланыгыз, кадерле тамашачыларыбыз.